Сың, яқшылап оңлат инде. Қайсысын киімсің? Міне мұнысы бұйымны зифарақ етіп көрсеті. Мұнысы көзлеріме келіше. Yok indi yok. Unutmayayım, unutalar demeysin indi. Saat 5'ke. Selam dostlar. Sizді көрмейде тұрам екен бейт. Міне, миңа маймыл достым шалтыратты. Туған күніне шоқыра. Матор иттеріп киініп келді. Нерсе, мен емсіз киінген ме? Маймылның ішік аңлайсыз дейсің ме? Мен бит достарым Ғали Халимович. Білмейміз, білеміз. Мен жер шарындағы бүттін өсімлік әм хайуанларының тілін аңлайым. Киім. Моторрак киім деді бітелі. Киім дегеннен мен киім сайлайым. Сіз видео қарап алыңыз әлі, еме? Безнең тормышыбызны киемнәрдән башка күз алдына китереп тә булмый. Син беләсеңме? Иң элек кием кешенең тәнен салкыннан, эсседән, җилдән һәм яңгырдан гына саклаган. Соңрак аны бизи һәм моторлый да башлаган. Кешеләр киемне бик күп еллар элек уйлап тапкан. Җылы якларда беренче кием булып, пальма яфракларыннан ясалган бил капламасы хезмәт иткән. Әмнә салкын җирләрдә җил бураннан саклану өчен борынгы кешеләр эсләренә хайван тиресен япканнар. Вакытлар үтү белән кием кисәкләрен бер-берсенә беркетергә өйрәнгәннәр. Энә вазифасын очлы хайван яисә балык сөяге үтәгән. Җепләр хайван сеңгерләреннән яисә үсемлекләрдән ясалган. Әмнә беренче ефәк туқыма борынгы Кытайда уйлап табылган. Кытайлылар тут ефәкчеге дигән күбәләк кыртының бик күп ашауына һәм нечкә нык җеп җитештерүенә игътибар иткәннәр. Бу җептән нечкә һәм матур ефәк туқыма җитештерелгән. Җитен үләненең сабакларын киптереп эшкәрткәч, җәен тирләтмәй, кышын туңдырмый торган җитен туқыма барлыкка килгән. Мамык үләненнән киҗе мамык туқыма ясалган. Дөя, сарык һәм кәҗә йоныннан җылы һәм йомшак киемнәр бәйләнгән. Борынгы заманнарда ир-егетләрнең һәм хатын-кызларның киемнәре бер-берсеннән бик нык аерылып тормаган. Алар барысы да озын итәкле плащка охшаш кием кигән. Малайлар да, кызлар да озын күлмәктән йөргән. Әмнә беренче ыштан чалбарларны күчмә кабиләләр уйлап тапкан. Терлекчелек белән шөгыльләнгән күчмә халыклар йортлар төзеп бер урында яшәмәгән. Көтүләре артыннан бер җирдән икенче җиргә күчеп йөргән. Атка атланып йөргәнгә аларга озын күлмәк, итәк кию уңайсыз булган. Шулай итеп беренче ыштан чалбарлар барлыкка килгән. Көнбатыш илләрендә хатын-кызларга чалбар кию катгый тыелган. Әмнә көнчыгышта киресенчә күлмәк астыннан киң һәм уңайлы шароварлар кимичә йөрү тәрбиясезлек билгесе дип саналган. Бүген киемнәрнең ниндиләре генә юк. Кем киюенә карап, аларны ир-атлар һәм хатын-кызлар, малайлар һәм кызлар киеменә айыралар. Нәниләр, балалар, яшүсмерләр, яшьләр, олылар өчен махсус киемнәр тегелә. Кайсы ел фасылында киелүенә карап, җәйге, кышкы һәм язгы көзге киемнәр була. Хәзер мәктәпкә йөрү, спорт белән шөгыльләнү, уйнарга чыгу һәм кунакка бару өчен махсус киемнәр бар. Дуслар, сез беләсезме? Әле тагын айрым махсус киемнәр дә була. Аны инде төрле һөнәр вәкилләре кия. Шулай ук тәнгә уңайлы һәм килешле киемнәр дә була. Аларны сайларга кешеләргә кемнәр әле? Стилистлар ярдәм итә. Менә миңа бер нинди стилист та кирәкми. Менә маймыл дустымның туган көненә барып, өземнең кыяфәтем белән шаккаттырып кайтыйм әле бөтенесен. Исән сау булыгыз.